Быйыл чыгарылыш сыйныф укучылары информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләр буенча бердәм дәүләт имтиханнарын компьютерда тапшырачак. Бу хакта хөкүмәт йортында узган брифингта Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин сөйләде. Аның сүзләренә караганда, быйыл имтиханнар биремнәре узган еллардагы материалларга охшаш. Практик программалаштыру, электрон таблицалар белән эшләү һәм мәгълүмат эзләү кертелгән. Биремнәрне программалаштыру телләрендә үтәргә мөмкин. Компьютер формасында информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләр буенча имтихан 24 һәм 25 июньгә билгеләнгән. Аны 2500-дән артык укучы тапшырырга планлаштыра. Быел бердәм дәүләт имтиханнарын барлыгы 18 меңнән артык кеше тапшырырга тиеш. Аттестат алу өчен бары тик рус теле һәм математика бирелә. Ике имтиханны да яхшы гына бирсәләр, әгәр дә икеле алмыйча эшкә бирсәләр дип әйтик инде, ул чакта аттестат аларның кулларына бирелә. Медалистлар өчен рус телен һәм математиканы 5-кә бирү сорала. Монсы бер. Узган ел әгәр дә укырга керергә теләүчеләр өчен шулай ук рус теле бирелә. Һәм уку йортларына керү өчен кирәкле имтиханнарны сайлап алалар бит инде алар. Шул имтиханнарны бирәләр.